Ширмешән яғы бүйік шәхесләргә бай. Аның булдыклы, ғырурланырлык егет кызлары бихисап күп. Шундый улуг шәхесләрнең берсе Шәйхетдинов Наил Шәмсетдин улы. Лашман авылында 1941 елның 1 мартында дөньяга килгән Наил Шәйхетдинов 50 ел гомерен сәхнәгә, тамашачыга багышлады. Сегодняшний вечер посвящается юбилею заслуженной артистки Республики Татарстан, лауреату театральной премии имени Дамира Сиразиева Милявши Наильны Шайхутдиновны. Милявша Наильна – известная артистка театра имени Галиаскар Камала, сыгравшая десятки ролей, которая обладает невероятным талантом и продолжает путь отца нашего земляка Наиля Шамсудиновича Шайхутдинова. Хөрмәтле Миләүшә ханым, район башкарма комитеты җитәкчесе һәм районыбыз халкы исеменнән, барлык тамашачылар исеменнән сезгә бүләк тапшырырга һәм инде күчтәнәшләребезне тапшырырга рөхсәт итегез. Шулай яңадан-яңа рольләрегез белән, сәнгать җимешләрегез белән безне тамашачыларны шатландырып торугызны телибез. Yoldaş bulsun sana, günlerin şatlık bicesin, selametlik bize bəkit bit ol, Xuday şundan məhrum etməsin. İngizge tiləklər bilən avuldaşların ismini Laşman avul yerliyi sen başkarma komeditler. Birincisi Nail abi, ikincisi Milявша апа, алар действительно küpürtüzücüler. Nindi küpürtüzücüler degende, Nail abi bizini Tinçurin teatrı bilen icadi küpürtüzüp tutaştırdı. Milявша ханым bizini tutaştırdı Kamal teatrı bilen icadi küpür bilen. Mana şu küpürler bir vakitte jimirmesin, hem şu küpürlerden Tinçurin teatrı bilen de Kamal teatrı bilen de dus bulup, kulakçıl bulup yaşarga nasip olsun. Başka artistlarla intiktir bilmem, lakin bizim Nail abinin Kerim Tinçurin teatrı kolektifi, alarının citekisi bir vakitte de unutmadılar. Biz alar bilen her vakitte de Limtede tırdık. Nail abi müzisyen vakitte onun jubilelerin Tinçurin teatrı zorlap ötkerdiler. Anda kulak bularga nasip buldu bizlerge. Исполнительный комитет Османской сельской поселения постановляет увековечить память народного артиста Российской Федерации Республики Татарстан Шайхетдинова Наиля Шамсуддиновича, присвоит имя Наиля Шамсуддиновича Шайхутдинова муниципальное медицинское учреждение Лашманский сельский дом культуры исполнительного комитета Лашманского сельского поселения Черемшанского муниципального района Республики Татарстан с полным наименованием муниципальное бюджетное учреждение Лашманский сельский дом культуры имени Наиля Шамсуддиновича Шайхутдинова. Мен почтаға, электрон почтаға хат келіп түші. Татар тілі һәм әдәбияты укытучысы Милявша Вагизовнадан. Біз дей Қазанда болған сайын дей барабыз Камал театрына. Камал театры мында келіп, Қазанға бара алмаушыларға, біздің балаларға көрсетсәгіз еді спектакль деп. Кейлігіз енді зинхар деп үтініп хат язды. Һәм енді әлбәттәген бұл хат bizning ko'ngillarga tiydi. To'plangan 3 tomliq bu kitoblarni biz qoldiramiz mында madaniyat yurtida. Shulay rayonga degan topshirishsiz. Sizning binog'izga shunday kishining ismi qo'shildi. Ул bizning Kerim Tinçurin teatrı men әулия дип тәртип qo'yapti. Chunki yani shunday shoyaru so'zlari ham shoyaru qatıshdagi shunday aytgan so'zlari Ничектер күңелләрне итеп куя, ахырдан уйланып йөрисең. Уйлап әйтте бит инде моны. Нинди ирек сүзләр булды соң бу? Шу хәле җыр күңелле, киң күңелле. Җыр сүзле кеше. Бу кайтуымда мин ашкынып кайттым, дөресен әйткәндә. Чөнки менә мондый вакыйга ул бик кирәк безнең. Үзебезгә генә түгел, безнең балаларыбызга кирәк. Чөнки югала. Вакыты белән югала. Нинди улы исемле кешеләр. Минем өчен иң зур бүләк иде авылга кайтып, менә шул клубта, мин үзем монда бии торган, монда кинолар караган клубта шушы әти исеме бирерләр дип бер качан да уйламаган идем. Ләкин бу минем өчен иң зур бүләк, безнең өчен, минем әни өчен, безнең гаилә өчен иң зур бүләк. Рәхмәт сезгә якташларым. Шуны алга көч куяр өчен, авыл бетмәсен. Бердәм булыйк һәм дөньялар тыныч булсын. Исән-имин булып. Рәхмәт сезгә, Алланың рәхмәте.